Эфирден алқылар вақты студияда Алсын Нұриева исәмісіз бүгінгі шарылышының түп темалары. Очень порядочный, интеллигентный человек. Он многому нас научил. Журналист һәм патриот. Әлмәттә Знамя Труда газетасының ілекігі бош мұхарире туына 100 ел тулуна белгіләп өттілер. Ветераннар біздің бик зор рәхмет әйтеп киләләр. Ул очрашулар аларга ошый. Кешеләрне берләштереп, киләчәкне булдырабыз. Колабызда ветераннарның сәламәтлеге кайгыртулы. Чатыртау инде ул безнең Татарстаныбызның горурлыгы, Татарстаныбызның иң бийек ноктасы. Татарстанның иң биек тауы итәгендә төрки халыкларның иҗаты. Азнакайда 16-нчы тапкыр Чатыртауда җыен оештырылды. Кір юу машинасы, автосигнализация, телефоннар, смарт сәгать һәм башка техника. Контрактлар алу мөмкинлеге өчен әлмәтле шушындый көн күреш техникасы белән түли. Шәһәр судында чираттагы коррупция турындагы җинаять эше каралды. Аның фигуранты җирле предприятиеләрнең берсенең техник мәсьәләләр буенча директор урынбасары. Тапшырылган техника суммасы 900 мең сумнан артып китә. Шуңа ир-ат вазифаи затка зур күләмдә ришвәт бирүдә гаепләнә. Утырышта без дә булып кайттык. 2020 елның май ахырында гаепләнүче бүген аны судка китергән килешү төзи. Танышы аның компаниясын механик детальләр белән тәэмин итүче сыйфатында тендерда җиңүдә ярдәм тәкъдим итә. Гаепләнүче башка ул сайлауда ота алмасмын дип уйлап ризалаша. Өстәмә аның танышы килешүләр төзегәндә һәм аларны алга таба үтәгәндә яклауда вәгъдә итә. Я хочу говорить, что точнее момент, что я ни разу не предлагал Афанасию передать взятку, какие-то другие незаконные действия. Сам пришел ко мне с предложением о сотрудничестве. Шулай алыш биреш уены башлана. Гаепләнүчегә контрактта кертергә кирәкле төзәтүләр белән бергә көнкүреш техника һәм электроникага исемлек килеп тора. Кибеттән алынган әйберләр арасында кер юу машинасы, автомобиль сигнализациясе, кәрәзле телефоннар, плитә, смарт сәгать, портатив аккумулятор һәм башка товарлар. Аларның гомуми бәясе 900 мең сумнан артып китә. Бу Россия Федерациясе Җинаять кодексының 291 маддәсе искәрмәләре нигезендә ришвәтнең зур күләме дип таныла. На тот момент я считал, что в противном случае мы останемся без работы. То есть был риск? Так как у нас уже был производство коллектив, то есть мне за него уже отвечать всегда было плохо. Вот получилась ситуация, что я... То есть вы опасались за риски негативных последствий для организации? Ришвәт алучы ярдәм итәргә вәгъдә итсә дә алдан ук әлеге йөкләмәне үти алмаячагын аңлый. Шуңа күрә гаепләнүче контрактларсыз да, көнкүреш техникасыз да кала. Тик бу факт аның җинаять эше җаваплылыгына берничек тә тәэсир итми. Гаепләнүчегә вазифаи зат статусын кулланганы өчен закон буенча җавап бирергә туры киләчәк. Судның киләсе утырышы 27 июльдә планлаштырылган. 12 июльдә журналист ТАССР һәм РСФСРның атказанган мәдәният хезмәткәре Әлмәт районының җирле матбугатын һәм мәдәни тормышын үстерүгә зур өлеш керткән Петр Михайлович Голышевның тууына 100 ел тулды. Бу дата уңайыннан Әлмәт туган якны өйрәнү музеенда Петр Михайлович тормышына һәм мирасына багышланган истәлекле очрашу узды. Каләмдәшебез күп Әлмәт журналистларының остазы булган хезмәт ветераны турында истәлекләрне Рәдифә Нигъманова барлады. Работающего в Альметьевской райбольнице. Петр Михайлович Голышев Әлмәт районы Урсала авылында туа. Бөек ватан сугышын уза. 1943 елда фронтка китү өчен үзен документларында 1 ел алдан туган итеп күрсәтә. Беренче Белоруссия фронтының авиация частьләрендә сугыша. Яралана. Варшаваны алган өчен һәм Берлинны алган өчен медальләре белән бүләкләнә. Сугыш тәмамланганнан соң да 1947 елның июленә кадәр хезмәт итүен дәвам итә. Капитан дәрәҗәсендә демобилизацияләнә. Сугыштан соң Ключище авыл хуҗалыгы техникумын, аннан КПССның Татарстан өлкә комитетының республика партия
саяси мәктәбен тәмамлый. Партия вазифаларында эшли, 1979 елдан алып 89 елга вафатына кадәр Знамя Труда газетасының баш мөхәррире була. Аның хезмәттәшләре, дуслары, көрәштәшләре һәм якыннарының истәлекләре Анастасия Вакатованың Петр Голышев «Журналист и патриот» исемле китабына кергән. Бу китапны автор очрашуда катнашучыларның һәрберсенә бүләк итте. Вот все начинали с того, я благодарна Петру Михайловичу за то. Кем белән сөйләшсәм дә барысы да сүзләрен Петр Михайловичка рәхмәттән башлый. Кемгәдер ул баласын бакчага урнаштырырга булышкан, кемгәдер фатирлы булырга, хезмәт шартларын яхшыртырга. Аңлыйсызмы? Менә бу кечкенә штрихлар бихисап. Менә мин аның туганнары, якыннары белән шул кадәр күп аралашсам да, бу яктан тагын да күбрәк ача алдым. Бу гадәти булмаган шәхес. Петр Михайловичның минем язмышымда булуы һәм калуы өчен мин бик рәхмәтле. Маленькие штрихи еще больше. Вот я вроде бы, как говорится, уже столько общаюсь с его родными, близкими, сколько вот знала о нем, а с этой стороны открылось еще больше. Это неординарная личность. Я очень благодарна, что Петр Михайлович был и остается в моей судьбе. Петр Михайлович журналист кадрларын әзерләүгә зур өлеш кертә. Әлмәтнең күп кенә журналистларына һөнәргә юллама бирә. Республика журналистлар оешмасы тормышында актив катнаша. Берничә тапкыр ТССРның журналистлар берлеге идарәсе әгъзасы итеп сайлана. Районнарга чыга, хезмәттәшләренә ярдәм итә. Көнүзәк темалар буенча түгәрәк өстәлләр оештыра. Журналистлар өчен гонорар шелтәрен формалаштыруның яңа системасын кертә. Бу тәҗрибә башта республикада, аннары бөтен илгә тарала. Очень благодарна Анастасии Михайловне. Бу муҗизаны эшләгән Анастасия Михайловна Вакатовага бик рәхмәтлемен. Барлык әлемдәшләренә дә рәхмәт. Ул яхшы күңелле, бик тәрбияле, интеллигент кеше иде. Безне күп нәрсәгә өйрәтте. Һәм миңа да, кызыма да һәр нәрсәдә ярдәм Это был итте. добрый, очень порядочный, интеллигентный человек. Он многому нас научил. И дочку мою он всегда поддерживал во всем. Очрашуда һәркем үз истәлекләре белән уртаклашты. Шулай Голышев яшәгән йортка истәлек тактасы куюны сорап, шәһәр һәм район җитәкчелегенә рәсми хат белән чыгарга карар кылдылар. Рәдифә Нугманова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Союза журналистов. Из Казани была, значит, команда, что нужно. Әлмәттә кешеләрне берләштереп киләчәкне булдырабыз проекты старт алды. Мирза Тахиров исемендәге 1-нче лицейда сәламәтлек коды ветераннарда Альцгеймер профилактикасы социаль проекты кысаларында 1-нче очрашу узды. Инициатива Татнефть профсоюзы гранты бәйгесендә җиңүче. Ул буыннар арасындагы элемтәне ныгытучы һәм ирекле ярдәмне үстерүче патриотик, социаль, мәдәни проектларга ярдәм итә. Есть такая тенденция, что эти нейронные связи могут и умирать. Беренче очрашуда 35 нефтче ветеран катнашты. Проект җитәкчесе Елена Камалова. Ул Татнефть цифрлы үсеш мәгълүмати куркынычсызлык үзәге инженеры. Бүген ул өлкәннәр өчен хәтер тренировкасы турында сөйли. Альцгеймер авыруы куркынычы факторлары турында аңлата. Шуңа өстәп акыл эшчәнлеген камилләштерүдә ярдәм итә торган нейрогимнастикага өйрәтә. Компания Татнефть более 13 лет на Татнефть компанияләр төркемендә 13 елдан артык эшлим. Грантны мин инде катнашучы буларак 2нче тапкыр алам. Проект җитәкчесе буларак 1нче тапкыр. Элегрәк мин 1нче проектта катнаштым, спикер буларак, проектларда катнашучы яки координатор буларак, төрле рольләрдә. Яшьләр линиясе буенча да башка проектларым бар иде. Аларда да без һәрвакыт җиңә идек. Алар барысы да теге яки бу дәрәҗәдә кешеләрнең сәламәтлеген, тормыш сыйфатын яхшыртуга юнәлдерелгән иде. Все они были направлены в той или иной степени на улучшение здоровья людей, качество жизни людей. Яңа проект элегрәк уңышлы гамәлгә ашырылган ветераннар өчен инфощит инициативасының дәвамы. Ул өлкән буын, цифрлы янаулардан һәм телефон кырыгылдарларыннан яклауга юнәлдерелгән иде. Әгәр узган проект ветераннарның цифрлы иминлеген тәэмин иткән булса, хәзергесе аларның физик сәламәтлегенә һәм акыл активлыгына юнәлтелгән ди оештыручылар. Ветераннар безнең бик зур рәхмәт әйтеп киләләр. Ул очрашулар аларга ошый. И без аларны чакырабыз. Оештыручыларның планнарында Татнефть компаниясе ветераннары сәламәтлегенең төрле аспектларына багышланган тематик проектлар сериясен дәвам итү. Киләсе очрашулар 28 июльгә, 14 һәм 25 августка планлаштырылган. Рәдифә Нугманова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. А теперь меняем руки.
Ознақайның Шатыртауында инде 16-нчы тапқыр түркі халықларының Шатыртауда жиын халықара ижат фестивалі булыбызды. Бу юлы да Ознақай жері, мәғрур Шатыртау республикадан гына түгел, Россияның түрлі төбәкләреннән халық ижаты коллективларын, фольклор төркемнәрен җыйды. Мондый чара милли мәдәни мирасыбызны саклауда, халкыбызның көй моңнарын яшь буынга җиткерүдә өлге булып тора. Күп җыеннар шаһиты буларак, быелгы Шатыр җыенында яңа тарих язачагын белеп көтә. Фестиваль театральләштерелгән тамаша белән башланып китте. Шатыртау итәгенә җыйналган халыкны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, әлеге фестивальнең милләтләр арасында дуслыкны ныгытуда ролен ассызыклады. Татарстан районнарыннан, Башкортстан районнарыннан, Самар өлкәсеннән бик күп коллективлар килгән. Шатыртау инде ул безнең Татарстаныбызның горурлыгы, Татарстаныбызның иң бөек ноктасы. Аңа күрә без инде аны бик матур итеп, зур итеп үткәрәбез. Елдан ел ул үсә, елдан ел үзебезнең катнашучылар арта, бик күп халык, бик күп балалар. Быелгы фестивальдә барысы 50-гә якын фольклор төркем катнашты. Аларның чыгышын халык аеруча яратып кабул итте. Катнашучыларны төрки халыкларның көн күрешен чагылдырган кул эшләре аланы, сөлге аланы, чәк-чәк аланы һәм башка мәйданчыклар каршы алды. Мы приехали из города Казани. Мы представляем булгарскую общину Республики Татарстан. Biz bugün Şatırtauga, şunday матур җыенга үзебезнең мирас коллекциясын алып килдек. Әлбәттә, инде мирас коллекциясы дигәч, күз алдына безнең буыннардан буыннарга күчеп килгән безнең гореф-гадәтләр, күлмәкләрдәге, иске киемнәрдәге традициялар күз алладык. Һәм аларны бүгенге көнгә заманча иттереп, без бүген хатын-кызларга шул киемнәрне тәкъдим итәбез. Бәйрәм кунаклары осталык дәресләрендә дә катнаша алды, милли ризыкларны пешерү серләрен өйрәнде. Кич белән, драже белән опра ясап куябыз. Яңадан менә иртәнге якта, бүген инде соң бишләрдә генә яңартып, йомырка, акмай, песок, тоз салып, яңадан сөт, җылы сөт белән кыймакка бер ясап куябыз. Моңарга бернинди дә теге санитар берәр салынмый. Бу элекке борынгыча әбиләребез ясаган чапкамыз. Айрым мәйданчыкта балалар өчен уеннар узды. Ат өстендә көрәштә, ягъни аударышта иң көчлеләр билгеләнде. Быелгы тамаша илебез күләмендә билгеләнеп үтүче халыклар бердәмлеге елы кысаларында узды. Анда барысы 5000-гә якын кеше катнашты. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Ихсанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Республиканың көньяк көнчыгышында Татнефть компаниясының шәһәрнең мәдәни мөхите проектын гамәлгә ашыру дәвам итә. Аның максаты шәһәрнең мәдәни тормышын яктырак итү һәм халыкка ачык һавада ук сәнгать белән танышырга мөмкинлек бирү. Программа бу юлы да бай булды. Концертлар, мастер-класслар һәм иҗади очрашулар Әлмәтнең бер юлы берничә җәмәгать киңлегендә узды. Сальса, бачата һәм меренга авазлары астында әлмәтлеләр катлаулы булмаган, әмма шактый энергияле бию хәрәкәтләрендә өйрәнә. Латин Америкасы биюләре остаханасына килүчеләр гади алымнар, гади бәйләнешләрдән башлыйлар. Остахана хуҗасы Диләрә Умарова сүзләренчә, бу биюгә теләгән һәркем өйрәнергә сәләтле. Да, может прийти любой, подойти, поучить, потому что танцы очень простые, социальные. Сложности нет. Научиться может каждый, движения простые, поэтому с удовольствием обучаю и дарю наслаждение, хорошее настроение. Шәһәрдә Латин Америкасы биюләре студиясе 2010 елдан бирле эшли. Анда 20 кеше шөгыльләнә. Быел аларны шәһәрнең мәдәни мөхите проекты кысаларында тематик кичәләр уздырырга чакыралар. Студиягә даими йөрүчеләр биюнең кызыклыгын, энергия алмашу мәйданчыгы булуын, шул ук вакытта бердәмлеккә илтүен ассызыклый. Во-первых, обмен энергетикой, мужской именно. Потом прочувствовать партнера, что он хочет, какой па сделать. Поэтому тут очень интересно. И в больших городах все танцуют.
Все сайты бачаты, все танцуют. Очень интересно. У нас жалко, что партнеров мало. Собираются взрослые люди, ну, за 30 в основном. Они на позитиве, объединены одной идеей какой-то, нравятся танцы. Это как коллектив. Вместе посещаем кафешки какие-то, вместе вечеринки тоже устраиваются. Ну, этого не хватает, наверное, взрослому человеку в сложное время в наше. Балалар өчен анимация программасы иҗады өстәханәләр тере музыка 2026 елда шәһәрнең мәдәни мөхите проекты Татарстанның 13 торак пунктында гамәлгә ашырыла. Әлмәт, Түбән Кама, Азнакай, Баулы, Бөгелмә, Алабуга, Нурлат, Лениногорск, Аксубай, Җәлил, Актүбә бистәләре, Ширмәҗат һәм Мәлбагыш авыллары танылган артистлар һәм музыкантлар иҗатыннан ләззәтләнә, яңа исемнәр ача алачак. Smile so warm and your cheeks so soft. There is nothing for me but to love you. Таһир Маннапов Татнефть профсоюзының талантлар фестивале бәйгесе лауреаты бүген үк Каракөз скверында танылган саксофонист Рөстәм Халилов белән партнерлыкта эшли. Культурная среда города – прекрасный проект. А я думаю, это уникальный. Шәһәрнең мәдәни мөхите бик яхшы проект. Минемчә, бу уникаль проект. Башка шәһәрләрдә, республикадан читтә минем моны күргәнем юк. Моны үзләре өчен генә җырлаган талантлар, иҗатка битараф булмаган шәхесләр өчен бер мәйданчык итеп оештырганнар. Бу барыбыз өчен дә бик шәп тәҗрибә. И у них есть практика. Для начинающих артистов это замечательная практика выступления, публичных выступлений. Проект июньдә старт алды һәм җәй ахырына кадәр дәвам итәчәк. Һәр атна тамашачыларны шәһәрнең төрле мәйданчыкларында яңа вакыйгалар көтә. Каракөз скверы мәдәни мөхит проектын үз итүче әлмәтлеләр һәм шәһәребез кунакларының иң яраткан мәйданчыкларының берсенә әверелде. Ә инде киләсе атнадан биредә заманча хореография фестивале катнашучылары өчен сәхнә булачак. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыкка чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгінгі чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Сәлемен булыгыз.